Хәерле кич. Узган атнада матур йолага әверелгән әдәби марафон шарасына йомгак ясалып, Апас районында 3нче дөнья күләм әдәби сабан туе уздырылды. Әлеге чарада әдәби марафон һәм авылым гүзәле проектларының финалистлары, күп кенә язучылар һәм шагыйрьләр катнашты. Бүген студиябыз кунаклары белән бу җәйнең соңгы сабан туе һәм әдәби марафон нәтиҗәләре турында сөйләшербез. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз. Иң беренче чиратта әлеге әдәби марафон дигән игътибар үзәгендәге темага йомгак ясап күпмедер дәрәҗәдә Раил сүзне сезгә биреп, аның географиясе, ни дәрәҗәдә канәгать калуыгыз һәм ни дәрәҗәдә үсештә булуы турында берничә сүз ишетәсе иде. Әдәби марафон быел 24 мәртәбә инде үткәрелде. Һәр кварталның беренче 21 көнендә ул башланып китә һәм 21 көн дәвамында үткәрелә. Безнең инде июль айында балалар өчен, без җәй айында балалар өчен үткәрәбез. Калганнарында безнең яшьләр дә, балалар да, өлкәннәр дә һәркем катнаша. Әгәр дә без карыйбыз икән 2023 елны безнең 1260 кеше финалга чыкты, 1000 ярыма якын кеше катнашырга теләк белдергән иде. Һәм инде монысы әдәби марафон проекты булса, безнең 4нче мәртәбә үткәрелде авылым гүзәллеге дигән проект. Без аны моннан 4 ел элек башлап киткән идек. Монысы инде бу проект бу бәйгедә түгел, онлайн шундый чара. Иң беренче чиратта һәр кеше үзенең туган авылы, нигездә татар авылының андагы тарихын, андагы шәхесләрен, андагы гүзәллекне, андагы проблемаларны, менә бөтенсен үзенең интернет аккаунтында, анда нигездә без инде ВКонтакте социаль сетьләрен алабыз. Шулай таныту, яктырту һәм авылны популярлаштыру. Менә бу проектларның икесенең бергә финал тантанасын үткәрдек. Әгәр дә без аны инде беренчеләрен 17 елда Татарстан китап нәшрияты белән башлап җибәргән булсак, әле вакытта Нурмаркет астында шунда подвалда үткәргән булсак, инде ул күтәрелде Униксларга, пирамидаларга. Менә пандемиядан соң безнең ул ачык һавада үткәрелә башлады. Һәм ачык һавада татар бәйрәме әдәби сабан туе форматында. Беренчесен без аны Арчада башлап җибәрдек. Икенчесе узган ел Саба районында, Саба районының тагын бер үзенчәлеге булды. Без Саба районында әдәби сабан туе кысаларында тагын бер яңа проектка старт бирдек. Ул Белем радиосы дип атала. Хәзер инде менә Белем радиосына 1 яшь. Нәрсәдән чыгып менә бу башта Арчада, Сабада быел Апаста нәрсәдән чыгып барганнар? Без инде иң беренче чиратта карыйбыз катнашучылар саны күплегенә. Әгәр дә безнең катнашучылар саны күп икән, әлбәттә Арчада беренчелекне алмыйбыз, соңгы беренче елда Саба ала. Әмма ләкин Габдулла Тукайның юбилей елы уңаеннан без аны Арчада башлап җибәрдек, старт бирдек. Узган ел менә иң күп район Саба булды һәм иң күп мәктәп укучылары, яшьләр катнаша торган район ул Апас районы. Мисал өчен Каратун авылында Каратун мәктәбе, анда яшьләр, балалар бик актив катнашалар. Шуңа күрә инде без Апас җирлеген нигез итеп алдык. Шулай ук безнең әдәби сабан туйлары әле киләчәктә дә, әгәр дә инде без дәвамлы булса, үткәрергә ярдәмчеләрем булса, ярдәм булса, без инде Аллаграм саны тагын шундый актив районнарда үткәрергә тырышачакбыз. Рузилә ханым, китап укучылар нинди жанрга өстенлек бирәләр, нинди авторларны яраталар? Сез күзәтеп барасыздар инде һәм марафон нәтиҗәләре нәрсәне күрсәтте? Мин күзәтеп барам, үзем катнашучы булмасам да күзәтеп барам. Гомумән бу әдәби марафон безнең республикада гомумән әдәби чаралар бик әз бит ул. Юк дәрәҗәсендә әле ярый шул Раил барлыкка килде дә шу чаран барлыкка килде. Ну аны ничектер менә бөтен республик күтәреп алып, дәүләт программаларына кертеп зур чара булсын иде ул. Менә мондый теге бер Раил өстендә генә булып, аның тирәсендә генә тупланмасын иде. Язучылар да тагын да активрак булсын иде. Быел алар бөтен активта булмаган кебек тоелды. Язучыларның роле нәрсәдә? Язучылар, алар менә укучылар белән сөйләшсәң, алар менә мин теге язучыны урамда күрдем, менә монсы белән сөйләшеп тордым дип, алар зур әйбер шикелле сөйлиләр. Әгәр язучының үзенең шушылай укучы белән сөйләшеп торуы алар өчен зур әйбер. Алар андан ниндер фикер алалар, ниндер фәлсәфә алалар. Язучылар мөмкин кадәр якынрак булсын иде укучыларга. Кемне укыйлар? Әлбәттә, Айгөлне укыйлар, әлбәттә. Безнең Шоллы язучыларны укыйлар күбрәк, Зифа Кадырованы укыйлар. Шоллы безнең әдәбият өлкәсендә алда бара кебек инде ул, миңа калса. Әдәби сабан туенда менә марафоннарның финал тантанасы да менә китап укучыларын һәм язучыларны бергә очраштыра торган, бергә күрештерә торган урын. Без инде махсус фотозоналар ясап, күп кенә китап нәшриятларын, анда китап күргәзмәләре, сатулар белән чыгарып, анда автограф куя торган шундый өстәлләр ясап, ягъни менә ул шундый мәйданчык булырга тиеш, вазифасы шундый. Айгөл ханым,
кешегә нәрсә кирәклеген ничек чамалыйсыз? Нәрсә турында язырга? Bütün материалны тормыш үзе бирә дияр идем мин. Менә Рузиләнең сүзенә истеп тиммәс генә каршы килеп тимме, шуны гына әйтәсем килә. Укучылар алар менә урамда күрешү белән генә шикләнмиләр. Без шул язучылар дип авыз тутырып әйтим әле, очрашулардан кайтып кермибез. Аяк басмаган район, аяк басмаган китапханәләр калмагандыр. Иң мөһиме менә шушы укучылар белән күзгә күз очрашуда беренчедән бүгенге халык китап укымый дигән ялган фикернең, гомумән бундай фикернең ялган икәнен ышанып кайтабыз без. Икенчедән укучыларның әңгәмәсеннән күренә, алар менә бүген нәкъ менә хәзерге көнебезне чагылдырган әсәрне сорыйлар. Һәм бар айрым катлам укучы, алар тарихи шәхес турында, безнең менә татарның тарихы турында аңлаешлы итеп язылган, шәхесләребез турында аңлаешлы итеп язылган әсәр көтә менә бүгенге язучыдан. Менә шушыларны ишетеп кайтабыз, укучыга җиткерә беләбезме? Менә ансы инде каләм көченнән, вакыттан, саулыктан һәм Аллаһ Тәгалә биргән илһамнан тора. Мен бер күзәтү белән бүлешәсе килә. Рузиләрнең сүзләренә ияреп дип әйтик. Монда шаллы язучыларында гына түгел, миңа калса хикмәт, бүгенге көндә иң популяр авторларның хатын-кызлар булуында. Хатын-кыз тематикасы бүгенге көндә безнең яраткан интернет ресурсында да күренә. Ул 3нче баласын алып кайткан вакытта кайнанасы бигренә таянып кухняда көтеп утыра. Өйдә дип башланып киткән әйберләр. Бу тик торгандан гына керми торган матбугат битләренә дә. Газинур әфәнде, бүгенге көндә менә хатын-кызлар өстерәп бармый микән? Гәҗитләрнең төп язылучылары хатын-кызлар кебек. Гомумән, койса гына өлкәне алсак та, бүген шуннан да безнең гүзәл затлар һәр вакытта да алтын кысак татлый. Ул әдәбият булсын, музыка сәнгате булсын, әйбит, фән булсын. Гомумән, мәгариф турында инде әйтә торабыз әйбит. Менә милләткә бик кыен булганда, авыр шулар кичергәндә милләт. Менә шуннан да безнең әйбит güzel zatlarımız özlerinin nefis inlerin kuya şekilli menə bunda bu tuğdan tuğ menə qalsa görünüp turayın. Görünüp turayın. Auditoriya bularaq siz sezəsizmi? Menə məsələn özünüzün auditoriyagız, yoki qalamdaşlarınızın auditoriyası xатын-qızlardan turğanın? Görünüp turayın da, o hatta bu saban toyunun uyuşturğanda da görünə, anda oquşular şundan da negizdə bizning xotin-qizlarimiz yüzde oltida mana bir yil 1-2-3 kunlar irad qatnashdi. Shulay bitib aylaymi? Finalga chiqqanlar deymi? Shu qadar jingdirasi kela. Oz bitalar. Azrakda izzatda yoqtashmay ko'rsatasi kela. Lekin nedasin qizlarimiz har vaqtda istinib bo'lsaqda obyektiv bo'ldik. Ham ba'zi jingishlarda bizning qizlar bo'ldi. Mana men bir g'iybat sezib kuzatuvimni, shulay o'zimning. Mana kechagina jamoat transportına salonuna kelib kirdi. Yap-yoshgina әти белән әни, һәм аларның кичкенә генә балалары, әйбит, коляскада тәпиyə verilmey koyup da. Biraz oturdu da başlana başladı, kişilerine başladı bala. Başta әнисе күтәреп торды баланы, анасын әтисе күтәреп торды. Ордалар бугайлар күтәреп тора, шуңгы транспортта бала күтәреп торды. Шулай хәтта ул. Һәм кинәт әнисенең башына бәрде, баланы утыртып куйдылар да, коляскага тоттырдылар, кулына телефон. Bütün dünyasını unuttu. Жалган бата шуда юк. Кайме шушы телефон белән сәгать буе рәхәтләнеп, бала кинәнеп, шуның белән уйнап барды. Әти дә кирәк түл, әни дә кирәк түл. Юк. Әти әнигә дә яхшы башымый. Менә шушындый хәл без үзебездә дөрес әйткәндә шушы бала хәлендәрәк без. Дөрес әйтергә кирәк. Китап уку җәһәтеннән бигрәк тә. Укымагың сәбәбе телефонда дип әйтәсегез килә инде. Ни мәсьәлә алай уйлыймы? Менә шундый балалар үсеп килә. Менә шундый хәлдә, әйтәм мин, үзебез дә шу хәлдә без. Балалар да шу хәлдә. Һәм менә шундый хәлдә, әйме. Шушы уенчык, телефон, планшетлар безнең әдәбиятны кысырыклый барган бер вакытта менә шундый минем якташым Раил Гатауллин
җитәкчелегендә шушындый проектның башланып китүе, менә калса ул бик зур эш бу. Рәхмәт, әйбит. Чөнки әдәбият ул гомумән укучы өчен языла. Укучысыз әдәбият була алмый, ул язучының кирәге дә калмый, әгәрдә укучы булмый икән. Менә шушы әдәби китап тирәсендә, менә шушындый bir kuzgalış başlandı, bulganış başlandı diye çağırdı. Менә мин быел аның шаһиты булдым. Бик кирәкле эш бу. Бик кирәкле эш. Шуннан да без инде җыр-бию белән артык мавыгабыз даим. Җыр-бию тирәсендә инде без күп мәгълүматларбыз да. Әмма әдәби китап, әдәбият тирәсендә менә шушындый bir хәрәкәткә әйләнүе, аның гаммәви төсәлә баруы. Бу миңа калса бик тә игелекле гамәл. Рәхмәт сиңа бит. Әлбәттә монда инде язучыларсыз гына була алмый инде шулай бит. Без инде минем өчен мәсәлән шушы нидә иң авыр нәрсә булды дип сорасагыз, менә ансын әйтмичә торыгыз, рекламадан соң белербез, ярыймы? Рекламага тукталабыз. Хәерле кич, Таяну нуктасы студиясында әдәби марафон нәтиҗәләре турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Рекламага кадәр Газинур әфәнде бик матур итеп әйтеп узды. Бер төрле тәнкыйть ясапты. Без чыннан да кай вакыт җыр-бию белән бик мавыгып китәбез. Кебек шикелле тоела. Җырлый һәм бии белмәгән кешегә эшләмәк кирәк. Шулай бит. Аллаһка шөкер, әдәби марафон кебек проектларыбыз килеп чыгып тора әле шушындый шартларда. Газинур әфәнде кыскача гына әйтеп узсагыз, сезгә иң авыры нәрсә булды? Иң авыры нәрсә булды? Иң авыры судьялык итү булды. Иң кыен эш булды ул. Әлбәттә, аның шаһиты. Әлбәттә, монитор алдында утырганда күп дәрәҗәдә җиңел инде ул. Әлбәттә, анда финалчыларны сайлап алганда, менә апасының үзенә барып, әдәби сабан туйда, сәхнәдә, менә финалчыларның ярышып, аларның кайсы яхшырак икәнен билгеләүдән дә кыен эш булмады минем өчен. Шул кадәр авырсындым, шул кадәр менә бөтенсендә җиңүчесе килә. Ләкин әйтәләр, җиңүче берәү генә була диләр миңа әйтәләр. Ишәсең инде, менә шулай. Менә шунда да теге егетләрне бик үткәреп килсәләр, үткәрмәде булмады. Кызганыч булып китте хәтта егетләр. Инде танышып килгәннәр. Аз гына сонда икенче әйткән кеше. Сезнең тагын бер фикер телефоннар һәм гаджетлар турында булган иде. Әдәби марафонның бит таләпләре арасында 21 көн дәвамында, шуңа күрә марафон бит инде ул, укып барырга, көненә 15 минут булса да, һәм шуны үзенең социаль челтәрләренә иң яраткан үзекләрен яздырып чыгарып барырга дип язылган. Һәм татар шрифты кулланылырга, һәм интерфейсларны шулай мөмкин булган кадәр татарчага күчерергә. Сезнең әдәби марафончы һәм әдәби әйдәман буларак фикерегезне ишетәсе килә. Ни дәрәҗәдә менә шул ук теге кичкенә балаларга телефонын тоттырган вакытта анда нәкъ менә әдәби марафон контенты җитәрлек икән бүгенге көндә. Ничек эзләп табып була икән аны? Аллага шөкер, эш онугымда катнаштылар. Иң кичкенәсе 7 яшьтә катнаша башлаган иде бу әдәби марафонда. Һәм менә телефоннан айырып тору усулын мин аның шунда таптым. Телефоным белән генә уйнап утырмый, китапны укыйбыз да, аннан бергәләп кертәбез. Ул миңа укый тора, мин басам. Мин әзрәк аңа укыйм да, ул баскалый телефонда. Бу телефонны дөрес итеп файдалану, аның мөмкинлекләрен киң куллану да булды безнең өчен. Хәзер инде 10 яшь тулды кызыбызга, кичкенәсенә. Әзурсына 18, уртанчысы 15. Алар өчесе дә әдәби марафончы. Әниләр белән бергәләп, 2 кызым белән. Менә шу 17нче елда ничек катнаша башлаган идем мин. Башта үзем өчен дип тотындым. Үземә генә кирәк кебек, менә тиздән пенсиягә чыгармын. Үземә бер шөгыль табырга кирәк бит дип, Раил язгач, мин инде кирип киттем. Шуннан соң карыйм, әнигә мин үзем генә барырга тиеш. Минем бит гаиләм бар, балаларым, оныкларым, димәк аларны да монда җәлеп итәргә кирәк. Мин бит әле татар теле әдәбият укытучысы да, әнигә мин укучыларым белән дә эшләмәскә. Нигә әле мин үзебезнең шәхесләр кешеләр белән нигә үзебезнең язучыларны танытмаска, алар турында нигә күрсәтмәскә? Шушы әдәби марафон кысаларында мин Ризаиддин Фахретдиновbizdən башлаган идем, галимебездән горурланып. Әнвәр абый Хайринның да китапларын, башкаларын, Клара апаның да, Айгелебезнең дә. Әлфәт абыйныкын менә хәзер алып кайттым, укырга теләсә алдагы марафонда дип торам. Газинур абыйныкын кичкенәсенә алдым сатып укый башларга. Чөнки анда балалар өчен генә марафонда түгел, без шушы 4 тапкыр барган марафонда да балалар белән катнашалар.
булабыз. Өлкәннәр белән дә, балалар белән дә. Менә гаилә, татар гаиләсе җитәкчесе буларак Әлмәт районында мин гаилә клубы ачтык без китапханәдә. Һәм китапханәдә гаилә белән китап укуларны оештырып, клубларда шушы үзебез бергә очрашулар, әдәби марафончы төркеме бар минем, үзем Бүлдереп кенә сорыйм, тел аңлау кыенлыгы сизеләме, юкмы? Аңлау кыенлыгы устарганнан устара, шомарганнан шомара бара. Менә чөнки башында рус мәктәбендә укый, кичкенәсе бигрәк тә. Зурсына ул алайык туры килмәде, ул анда татарча, русча укыды, ә кичкенәсенә гел нык зур йогынты русча. Шуңа карамастан, ул менә шушы китапларны укып бертөкләп барлап укудан устарганнан устара теле шомара. Һәм китапны да яхшырак итеп укый, һәм истә дә калдыра башлады. Менә шунысы бар. Телефонны дөрес файдалану. Рекламага китәр алдыннан Айгөл ханым шундый фикер җиткерде. Килешмим, китап укучылар бар, алар әзәйми, әмма бит китапханәләргә чыннан да кызыксынучы кешеләр, яшьләр килә. Менә тулайым алганда, Фәт абый, китап укучылар алар кими бит инде билгеле, һәм сез яшьләр белән эш итәсез. Яшьләр бүген тартыламы әдәбиятка? Чынлап та менә бүгенге сөйләшүнең нигезе ул китап уку мәсьәләсенә кайтып кала. Без татар китаплы халык дибез. Чынлап та ул изге Коръәннән башланып, аннан соң да әдәби әсәрләрне дә халкыбыз яратып укыган һәм китаптан аерылмаган. Соңгы чорда күз алдыбызда китап укучы саны кимү. Моның билгеле һәм билгесез сәбәпләре бар. Ул турыда сүз алып барудан бигрәк, моннан ничек чыгу юлы, яисә китапка укучыны тарту юлы бармы дигән сорауга җавап эзлибез. Менә Газинур белән Митулласын сәкилешә, Раил кебек шәхесләр, күрәсең, айрым шәхесләрнең үсеп чыгуы, һәм аларның әдәби марафон, әдәби сабантуй, төрле формалар, төрле исемнәр белән, китап белән кызыксынуга укучының халкыбызның дип әйтәйин, бер өлешен тарта алуы, бу бик җитди әйбер. Демәк, аның үрнәгендә башкалар да бу эшкә алына алалар дигән сүз. Аның яңа формаларын табу, ул кешенең осталыгыннан, аның теләгеннән, күңел теләгеннән тора. Без зарланырга яратабыз барыбызда. Шәр түгел үзебезнең дә балаларыбыз, оныкларыбыз татар телен белү, яисә татарча уку мәсьәләсе җитди мәсьәлә, җитди проблема булып тора. Менә моннан ничек чыгырга? Моның бер юлы. Димәк, әлеге әдәби марафон, яисә әдәби сабантуй, ул кызыксындыруга китерә торган бер юл. Китапта ул шушы Газинур әйткән телефоннарда булмаган рухи, милли, хисси байлык бит. Без барыбызда матур сөйләшәбез, ләкин безнең сөйләмебез Әмир Хаинекиме, Аяз Гыйлажев, яисә Айгөл Әхмәтгалиева язылган китаплардагы сүз байлыгын бирә алмыйбыз. Анда нәкъ телебезнең бүтән матурлыгы, ахаңы, җырлыгы, бүтән байлыгы дип әйтәбез инде чагылыштаба. Менә мин шунда күрәм. Димәк, бу үрнәк, бу алгарыш, ул башка формаларга да нигез бирсен иде, һәм моңа инде хәзер мәктәп укучылары да, студентлар да күбрәк киңрәк тартылсын иде дигән теләктәгенә мин. Һәм моңа мөмкин булган кадәр ярдәм итәргә әзермен. Мен менә сезнең сүзегезгә дәвам итеп әйтергә телим шундый фикеремне. Мин укучылар кимеми дигән фикер әйтмим. Укымыйлар. Бездә бит гадәттә бүген халыкка китап кирәкми, китап укымыйлар дигән фикер яши. Мин менә шушы фикернең дөрес түгел дип дәлиллисем килә. Әлбәттә, яшь буын һәм бүгенге мәктәп укучыларын татарча язылган китапларны укыту, ул үзе бер аерым, гаять зур сөйләшү таләп итә торган тема. Чөнки мәктәп системасы, имтиханнарны бары тик рус телендә генә бирү шартлары. Әйтәм бит, бу темага кагылган чиракта менә иң авырткан җиребез дияр идем, яшь буынны, балаларны китапка тарту өчен безгә әле менә шушы мәктәп системасы турында башта кайызлап кайызлап. Һәм менә шундый вазгыятьтә менә яшь буын безнең әдәбиятны аңларлык дәрәҗәдәме соң? Бик кызганыч, чөнки тел ярлылыгы, Әлфәт абый әйткәнчә, телнең ярлылыгы гына түгел, хәтта башкалар авызыннан яңгыраган сүзнең мәгънәсен аңламауда. Мин аны бүгенге көннең инде фаҗигага, уккынга алып бара торган бер фактор дияр идем. Чөнки мәктәп балалары белән очрашуда катлаулырак җөмлә әйтсәң, алар синнән кабат-кабат сорыйлар. Русча әйтегез әле, сез нәрсә турында әйтегез дип. Бу безнең Гәрчә татар язучысы белән очрашуга килгәннәр. Татар әнидән, татар әтидән туган чыпчы татар балалары алар. Монда Раил милли мәгариф системасының киселгән хәлдә икәнлеген танырга кирәк. Миңа калса, бу инде бәхәссез.
ашыктан ачык. Яңа таләпләр кертелде. 23-24 елга уку елы әле ул һаман да безнең күчеш чоры. Яңа дәреслектәр әле 25 елдан керә генә башлаячак. Әле эшләп карамыйча безнең нинди мөмкинлекләребез бар икәнлеген үзебез дә шамалап бетерә алмыйбыз. Анда безнең үзебезнең милли компонентка урын каламы юкмы? Аны ничек файдаланырга була? Нинди методикалар кертергә кирәк? Бу әле алдагы 1-2 ел мәсьәләсе дип әйтик инде. Ләкин менә шушы киселгән хәлен белә торып, әдәби марафон кебек проектлар хисабына гына әле менә шушы күчеш чорын үстереп бетереп чыгарып булыр микән яшь буынны? Әллә тел примитивлашу ул әле безгә генә хас әйбер түгел микән? Чөнки шул ук рус телендә сөйләшүче балалар бернинди компонентлары киселмәсә дә, шул ук челтәрләрдә, мәсәлән, анда инде әдәби телдән бик ерак телдә сөйләшәләр. Әллә сәбәп бөтенләй башкадамы? Мультфильм телендә сөйләшәләр. Әйе. Монда иң беренче чиратта әдәби марафонның бары тик бер мөмкинлек икәнен әйтәс килә. Әгәр дә кеше аңлап, әдәби марафонны геләп аңлады, ул балаларын, оныкларын, укучыларын катнаштырды, бит үзе катнаша, актив катнаша, әйдәмән булып тора. Бу бер мөмкинлек. Мин менә бу проектны башлап җибәргәндә нинди фикер, идея булган иде. Телне ничек сакларга була? Аның өчен сөйләшергә кирәк, практика кирәк. Урам телендә генә түгел, әдәби телдә. Әдәби тел кайда? Әдәбиятта. Димәк, әдәбиятны укырга кирәк. Әдәбиятны укыйсың икән, син тел байлыгы арта. Әгәр дә тел байлыгы арта икән, ул саклана. Ничек гадәт формалаштырырга? Китап уку гадәтен. Аңа өчен 21 көн кирәк кимендә. 21 көн димәк, көн саен кулга китап алып, шундый гадәтне формалаштыру кирәк. Менә шулай башланып киткән әлеге проект. Әгәр дә без иң беренче чиратта, әлбәттә, анда катнашам дип, әмма ләкин 1-2 көннән төшеп калучылар да бар. Чөнки кеше алдына куйган максатларга, хыялларына күп кеше ирешмәй. Менә әгәр дә без карыйбыз икән, әйтә бит инде 20-гә 80 дип, әмма әдәби марафон очраганда әле ул 20-гә 80 түгел, киресенчә 80% аның барып җитә финалга, 20% төшеп кала якынча. Менә бу быел үзенчәлеге ир-атлар шактый катнаша башлады. Элек 90%тан 92% хатын-кызлар булса, бу ел 85% кына хатын-кызлар булды. Ир кешеләр шактый нык күтәрелде. Димәк, әгәр дә безнең ир кешеләребез укый икән, ул вакытта гаиләдә тулы дәрәҗәдә әнисе генә түгел, әтисе дә үрнәк булып тора, һәм балалар күбрәк нигездә әтиләреннән үрнәк алырга тырышалар бит. Ирләрнең китаплар укый. Ирләр китапларны, безнең тарихи китаплар шактый укыла. Кызганычка каршы ир-атлар өчен языла торган әсәрләр әлеге вакытта әз. Менә аны язучылар берлегенә билгеләп үтәс килә. Күбрәк хатын-кызлар өчен, хатын-кызлар тарафыннан языла торган әсәрләр күп. Шул вакытта безнең менә кемне күрәсегез килә язучыларның сәхнәдә дигән чагында Ркаил абый Зайдулла топ 3-тә. Демәк, менә Ркаил абыйның әсәрләрен, китапларын укучылар бар, ир-атларныкын, классиканы, шул Аяз Гыйләчевләрне укучылар шактый. Һәм менә бу үсеш, менә аны оештыручы буларак мин күреп, күзәтеп барам. Әйтәләр бит төшә кими дип, әлбәттә, күпмедә дәрәҗә кими, аны аудиториясы менә шушы яшь буенча бүленеш, гафу итегез, бүлдереп калдым. Яшь буенча бүленеш хәзер вакытта 15%-ка якын, 17% яшьләр. Ул башта 12% иде, яшьләр саны шулай арта башлады. Яшьләр безнең шулай китап укучылар саны артты. Һәм тагын өстәп шуны әйтәсе килә, әгәр дә без менә үзебезгә түгел, менә аны аңлап шушы телне саклауда эшлибез икән, әдәби марафон ул телне саклый торган, шуны тартып бара торган бер проект булырга мөмкин. Әгәр дә безнең үзебездә үз аңы булмый икән, бернинди әдәби марафонда бер проектта аны хәл итә алмый, бу дәүләт дәрәҗәсендә хәл ителергә тиешле мәсьәлә. Раилнең шул саны, шул статистикасы шаккаттырды. Быел менә бу соңгы уздырган марафонда 1260 катнашучы финалист дип әйтте ул. Бу кимендә 21 көн дәвамында көн сайын кулына матур әдәбият алып, татар телендәге әдәбият алып, укып барган һәм финалга узган, безнең инде язучылар каршына сынау тотарга чыга алган кешеләр саны. Һәм мин моны бер дә аз дип әйтмәс идем. Процентларга килгәндә, анда теге 17% арта барсын иде кварталдан кварталга, Ходай кушып. Сезнең ничектер минем бүген кич белән өйгә кайтып, кулга китап алып, ким дигәндә ярты сәгать вакытымны китап укуга багышлыйсым килә. Сездә дә шундый теләк тугандыр дип ышанасы килә. Таяныр нокта һәр вакыт бар. Шуны онытмагыз. Рәхмәт.